оешма, бүтән оешмалар белән нәрсә белән аерылып тора. Башкортстан татарлары конгрессының һәрбер районда 100%-та безнең Башкортстанның 100% һәрбер районда, һәрбер шәһәрендә Башкортстан татарлары конгрессының бүлекчәләре бар. Һәм безнең төп эшебез шушы районнар белән, авыллар белән, үзебезнең шушы бүлекчәләр белән эшләү булды. Һәм ул былай караганда теге бәләкәй генә чаралар, нәрсә инде теге мәсәлән берәр авылның бәйрәме, теге соңсыз авылдашлар дигәнме, или теге якташлар дигәнме, былай уйлаганда бәләкәй генә чара. Әмма бу чараның максаты, бу чараның зурлыгы, ул әйтеп бетергесез ни өчен дигәндә, безнең бит томарларыбыз һәрберебезнең авылларда, бүгенге көндә кызганча каршы туган телебез шушы авылларда сакланып килә. Һәм менә шушы авыллар белән безнең элемтәләрне югалтмаска, авыллар белән бергә эшләргә, авылларыбызны саклап калырга, ул безнең Башкортстан татарлары конгрессының төп эшләгән юнәлешләренең берсе. Киләсе елга үзегез беләсез, безнең зур чара булачак. Быел без Башкортстанның 100 еллыгын үткәрсәк, киләсе елга Татарстанның 100 еллыгы. Һәм шушы Татарстанның 100 еллыгы безнең Башкортстандагы яшәгән татарлар өчен, Башкортстанда иң күп Татарстаннан башка татарлар яши. Әле менә бүгенге шул иртән узган җыелышта да әйтеп киттек. Хәтерегездә булса, 89 елны халык саны исәпкә алганда без 2нче урында идек. Әгәр дә инде монда 300 меңнән теге татарны үзенең милләте буенча да татар дип язылмаса да, әмма теге туган телен татар дигәннәрне дә кушсак, ул чакта даже 1нче урынга да чыгарга мөмкинчелек бар иде. Менә татарлар бездә күп, һәм менә шушы һәрбер татар яшәгән җирдә Татарстанның 100 еллыгына багышланган теге чараларны үткәрергә без планда тотабыз. Һәм кайсы районнарда, кайсы авылларда кайда бу чаралар узачак, biz Tatarstan белән теге бүтән дөнья татар конгрессы белән берлектә ярдәм итәргә тырышырбыз. Киләчәктә дә бергә буларга, бердәм буларга, һәм без әгәр дә шулай бердәм булсак, мин уйлыймын, без бөтенесендә булдыра алабыз. Теге без булдырабыз дигән элек теге Татарстанда лозунг бар, һәр ул лозунг бездә дә куллана башлана, даже без яхшырак булдырабыз дип шуннан да әйдәгез, Башкортстан татарлары biz теге Татарстан татарларынан да яхшырак булдырыйк. Чөнки менә Татарстанда гел әйтәләр, Башкортстанда иң көчле татарлар, чөнки монда безнең татарлар теге шыныгып үскән, теге көрәшеп үскән татарлар. Шуңа күрә әйдәгез шулай бергә булыйк, бердәм булыйк, һәм без бергә булсак, без кулдан барсы да киләчәк. Земляки, мне вдвойне радостно, что я нахожусь среди вас. Честно признаюсь, что попал на это очень серьезное мероприятие случайно. Меня пригласили мои односельчане, и я даже не ожидал, что здесь происходит такое серьезное мероприятие. Татары, вам большое спасибо за это. Я с удовольствием приезжаю на свою малую родину, Республика Башкортостан. Мы сегодня проводим соревнования по волейболу. Вот недалеко здесь находится дворец «Динамо». Завтра будем проводить мероприятия, смешанные единоборства. Занимаемся патриотической работой. Очень тесно стараемся, во всяком случае, взаимодействовать с организацией «Штаб татар» Рустам Фаизовичем.
В Москве мы объединяем татар-предпринимателей, мы создали клуб предпринимателей. Это выходцы из Башкортостана, Татарстана. Очень дружно держимся, друг друга поддерживаем, к чему, конечно, и вас призываем. С вами будем сотрудничать, работать вместе. Поэтому вам большое спасибо. От души хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Вам здоровья, счастья, благополучия. Извините, конечно, что вот так получается, что мы уходим. Но мы не уходим, мы с вами будем держаться вместе. Алла берсе, тәбриклим сезне киләчәк яңа ел белән. Рәхмәт. Татар жер шарында алсаң, иң зур татарлар тора бит инде монда, да, бер карасаң. Шуңа инде менә бу татарларга безнең ничектер резерв дип мин аны карыйм инде, да, менә миллилек рух, иманлык саклау да, монда менә башкорт татарларына иң зур резерв бул, да. Монда ничаклы шуңар инде монда мондый кешеләр булганда инде без бик шанып калабыз. Без бик менә ведущий әйтә, качан әле безне күребез дип, да. Шакыргыз кунакка, с удовольствием киләбез. Булай менә шундый чаралар, монда менә может быть, Башкортта тоже без штаб үзебезнең ачырбыз әле дә. Тоже менә бик яхшы менә монда бабайлар да утыра. Ананда яшь гниләр, монда преемственность поколений. Шул инде менә безгә бит миллилек саклау өчен менә яшьләр белән аралашып, нитеп инде шулай киләсәктә дә. Сезне яхшы семьяларда, сездә уңышлар, бизнеста, акчалар күп булсын барыгызның да. Вот, шуңар, значит, сәламәтлек главный булсын, семьяларда сугыш, әллә инде фәлән, шундый ниләр чыкмасын безнең дә. Шуңар сезнең жаңа җыллар белән сезгә иң яхшы шундый, значит, тәбрикләйм. Рөстәм әфәнде шул хәтле игелекле, изгелекле кеше, юмарт кеше. Менә инде аның өстәленнән күренеп тора шушы юмартлыгы. Һәм дә менә бу килүендә ул Толпар журналына, Өмет гәзитенә, Кызыл таң газетына барысы 100 кешегә подпискага акча бирде. Подписка эшләде. Театр татар Нур театрына да. Алкышлыйбыз. Рәхмәт әйтәбез. Менә шулай Өмет газеты бүген киләлмәде. Алар рәхмәт хаты калдырып киттеләр сезгә. Мәскәү татарлары штабы милли алгарыш үзәге иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Рөстәм Фәиз улы Ямалиевка Өмет газетен милләттәшләр арасында танытуга, таратуга зур игътибар бүлгән өчен рәхмәт белдерәм. Хөрмәт белән Өмет газетының баш мөхәррире Рәдис Нугманов. Шуннан безнең тагын бер бүләгебез, Рөстәм әфәнде менә безнең бик талантлы рәссамыбыз бар. Аскан районында яши Гөлсияр. Ул үзе эшмәкәр, менә шу картиналар эшли һәм аны инде менә шундый сезнең кебек шәхесләргә бүләк итә. Гөлсияр ханым Сабитова Аскан районыннан сезгә бу яңа ел бүләге.
Koyun tuzunda kartinam, oskın koyun tuzu. Bir oskınның birkeygine sizning üçün istelege deb aytırga bo'la. Мәскәүгә барсын әле, матур булып эленеп торсын әле. Но мында мен енді с финансовой точки зрения біздің штабта созданы көпке коммерческий структуралар да. Мына біз яшьләргә булышабыз, біз яшьләрне инде шулай итеп тәрбияләйбез, аннан соң бойгач татарларга булышсыннар өчен инде. Шуңар менә без инде шундый безнең коммерческий структуралар, шуңар без Россия буенча татар оешмаларына по мере возможности инде булышып, болай менә шулай йөрибез инде. Менә Алекс Харис безнең бик зур авторитетлы кеше инде менә в татарском мире бер кеше белән аны. Шуңар инде без менә күптән уйлаган идек, менә монда килеп инде менә шундый оешма ясап, сезнең белән танышып инде, дуслашып, туганнашып инде, тагын Алла бирсә, сезгә кунакка килербез. Республикабызның татар хатын-кызлары оешмасының рәисе, алкышлар дуслар, Люция Веркызова Фина! Люция, яратабыз. Мин сине нык яратам. Бүтәннәрне белмим. Рәхмәт. Оештыручыларга зур рәхмәт. Мин бүген еллар буена күрмәгән танышларым белән кочаклаштым. Алекс Харисович һәм оештыручыларга зур рәхмәт. Үзебезнең оешма турында бер генә сүз. Бүгенге көндә Башкортстанда безнең 50гә якын бүлекчә бар. Ул бүлекчәләрдә 500дән артык хатын-кызлар хәзер инде ир-атларда эшли башладылар. Һәрбер эшебезне без киләчәк белән бәйлибез. Телебезне сакларга тырышабыз, гореф-гадәтләребезне сакларга тырышабыз. Гаилә елында бөтен бүлекчәләрдә гаилә бәйрәмнәре үткәрелде. Матур гаиләләрне халыкка күрсәтте. Клублар безнең чараларны тулып карыйлар. Чаралар беткәч таралышмыйча киңәшәләр, сөйләшәләр, кызыксыналар. Бу безнең өчен зур шатлык. Сезнең вакытыгызны күп алырга теләмим. Нәрсә әйтәсем килә? Әгәр дә без бүгенге көндә балалар белән яшәмәсәк, аларга күрсәтмәсәк, үзләребезнең белгән әйберләребезне, безнең киләчәк буынга авыргарак туры киләчәк. Без кичә генә минәл төнлә генә Илеш районыннан кайттым. Орчык өмәсе үткәрделәр. Күп кеше белми, ничек итеп бу өмәне эшләргә, ул ничек була, ни өчен кирәк. Менә шунда балалар, уллар янында йөреп, күреп, алар үзләренең танышларына сөйлиләр бит инде. Безнең гореф-гадәтләрне таралуга бер сәбәп инде. Әзерләйбез әле минем көндәк әбием дигән чараны тоже күрсәтәбез бит инде. Ничек итеп әбине алып кайтырга, ничек итеп исем кушырга, никахларны әзерләйбез. Менә шушындый эшләр белән яшибез. Бүгенге көндә минем монда 4-5 җитәкчем бар. Аларның артында 20-25 кеше, менә үзегез шутлап карагыз инде, күпме кеше бу ханымнар артында. Мин алар исеменнән, бөтен бүлекчәләр исеменнән сезгә яңа елда яңа бәхетләр, уңышлар телим. Бергә булыйк, бергә яшик, бер-беребезне хөрмәт итик.
бирса киләсе 20-20, тагын өстен бер 20-не ул була июнь айы. 20 июнь 20-20. 5-нче Башкортстан татарлары конгрессінің юбилейный сабантуйы була. Улы Төләктә яңадан кабатлыйм 20-06-20-20 Улы Төләктә Башкортстан татар конгрессінің юбилей сабантуйы була. Гына түгел 5 ел элек biz Майдан булдырган идек. Майданның 5 еллыгы тагын бер юбилей. 75 еллыгы бийик Ватан сугышының. Безнең Майдан атала 70 еллыгына багышланган җиңү көненә. Иң мөһиме безнең бу сабантуй багышланган булырга тиеш Татарстанның 100 еллыгына. Менә ничә бәйрәм булды. Майдан, җиңү, сабантуйның юбилее 4 в одном. Шуның өчен барыгыз да килегез. Шын күңелдән шакырабыз. Бездә җир күп, урын күп. Көн елы була инде вакытта. Ширәм, яшеллек, матурлык күп. Бергә матур иттереп үткәрик. Biz yaşayız, biz var. Tatar ictimai üzerinde küçük meselelerini boşkarabız. Ötken yılın Ğinvar ayında Türkiye'de Фондның исеме Rusya etkende Фонд развития татарской культуры, Татарский народный дом Республики Башкортостан. Ул юридик шулай дип аталгач, мин урыс телендә әйттем инде. Шуннан бу фондны миңа Bilgiler direktör итеп сайлап куйдылар инде, нәрсә дип әйтим. Иң олы булсам да риза булдым. Бу эш җиңелдән түгел, беләсез. Шуннан әгәр дә яшьләр килсә безгә, яшьләр белән күбрәк эш башкара алыр идек. Уфа шәһәренең һәр бер мәктәбендә үтә февраль айында ярыш, конкурс дип атала, конкурс развития, конкурс скорочтения и пересказ прочитанного. Бу безнең фондның эше, аның үтәчәк финалы үтәчәк 84-нче гимназияда. Менә шушы мәгълүмат. Шуннан соң әле министерство белән эш алып барыла. Бүтән Башкортстанда үткәрергә бу татар балалары белән дигән идем. Милли управление образованиеда әйттеләр. Bu Tatar üçün gene түгел бит, bütün dünyada taratırlık iş bu dediler. Bütün milletler nere kütere tırgan konkurs bit bu dediler. Min riza buldum, onlar küterecekler bütün milletler bilen de. Rəhmətən kelsinlər. Yarı yalı mini topqansın. Uzun tünler boyu yıklamışa, jırlar jırlı bakkansın. Senin ağır, kara turmuşunda yardımşın bulmadım buluğun. Lakin ağır küreş, büyük yıllar için gerek bulgan benim tuğum. 15 yaşlı kızlar koluna da alıştırmayın enkey kolunu. Şul kullarım bilen tağı bir kat
irkeleşi enkey balamını. Hem bizim uyuşmamız da bir güzel hatun kızlar birleşken. Aytganimizce, Hüseyin'in aytganınca, Akkaltaklar da, Sahip Cemallar da, hatun kız uyuşması, hem Respublikamızda olan bütün makul işler bizim taraftarımız başlarlar. Hatun kızı güzel zat. Hatun kızı turmuş yeri. Hatun kız o mühaddet, hatun kızı müdakket. Buna şu deviz bilen yaşayız biz. Şuna göre özümüzü de, turmuşumuzu da, ailelerimizni de güzel bulurlar. Özümüzni makul, izgi ko'ngilli, imanlı, nurlu etip terbiyelep tutabileriz iken, demek bizning tarafdagi barcha bolalarımızga da, evlatlarımızga da, xotin qizlarga da bu nur düşe hem yemlendire turmushda izgire makulroq bo'ladi. Yakında
tökkülünden, çıktık isen utkülünden, yemler iştep dünyasına, olda ömür bulasına, bağı ümit ideri, biz tutarlar biteli. Bir vakitta avur deme, avur bulsa başın ime, turmuş bidol kara urman, şunda salgan yollarından, jarlay uteli, biz tutarlar biteli. Üstümüzge yıllar kuyula, bugülmesin bizden kıbla, gat odunda bugülmeske, izge uydan silinmeske, şu uy kişli irteli, biz tutarlar biteli. Biz varlıklı bilsin dünya, bizden bilen jırlap bilsin dünya. Nerse hazır, ayda yırlasınlar, şöyle. Sazın olup kullarına, beğendilikinin kıllarına, dertlendirip şirteli, biz tutarlar biteli. Biz Tataristan'ın 100 yıllığın beyler ite başladık diyelim. Bizim şiirlerinde bir köpten bildiğim Skidrot, Göz turunda bir şiirini bilen
Kırmızı aparamazsan okut var idi. Yazlığın itken bular, kız kızlığın ise, kıska itek, şerabıtlar, burun tüppen öte. İles kügüllerine nişikti yasılar, ütiripler kile kahar, günah kılasılar. Yazlığın itken bular, kız kızlığın ite, iratlarının boşlarına, gözlerine jite. Дворянское собрание тюркских народов, если обращает он объединяет bütün татарские дворянские собрания Уфы, Казани, Москвы, Санкт-Петербурга, Темникова, сибирских татар, астраханских татар, крымских татар, польско-литовских татар, Польши и Северный Кавказ. Пользуясь случаем, хочу вам сказать, что за эти годы при нашей помощи, то, что мы работаем со всеми российскими архивами, историческими музеями, институтами, нам удалось восстановить много дворянских родов во всех городах республики, особенно у нас в Башкирии. И что очень интересно, получается, что многие свои роды друг к другу перекрещиваются. Поэтому Ясным шашыр ярсырулары Атты бізін қар үстінде қолған ізлер Атты илап үйге бірге салған ізлер Сүйімімді алғышлары сен менен sizga boridek baxtlargina getirsin. Eng muhimi sizga salomatlik tilayman kelar. Ham albatta. To'xtamiz hali. Qish bobo kelib jetmadimi yo'l? Demak, siz xat yozdingizmi Qish boboga? Kelib jetmagandir bu xat. Aytangiz hali birgalab tag'in xat yozdik hali Qish boboga. Solqinim Qish boboyim. Bütün oppoq bog'lar seni yog'imli kelingni kutarlar. Yangi yil ul eng o'zimni yozganimni o'nglamay boshladim bunda. İnci birtugli bayram. Biz sening uchun shoyan jırlarmiz. Noyan biyular biyirmiz. Nihayet To'ymas yangi yil kelib jeti. Bugun shoyan ish turida söyleysi kelmay. Kelajak yilda kakri-bukri planlarni o'targa va'da etamiz. Shunga ko'ra osh qopshig'ini bo'laklab, qora to'g'ri kelgan bo'lak berib ham oq. Nishik Yara bo'laklar olib kel ihtirom bilan kakri sirapli molaylar, yundas qizlar
Otoközde okudum. Aşağı sizin yanınızda. Gelip de çıktım. Gelecek yanınızdan kutluyum, selametlik, umuşlar, bakın dileyim sizge. Kaderiniz eşit. Gayet eşit, yakışır mı? Поехали, первый. Нашла. Блестите талантом. Хоп! Ашла! Молодцы, а! Бүгінгі бәйрәм шундый күңелебезгә хуш килде. Бәйрәмнәр булып торсын. Шулай кайчан очрашып, күрешеп, танышыр идек. Фәнис Яруллинның шундый шигырендә сүзләр бар. Матур сүзләрдән күңелләрдә, күңел дигән гөлбакчада гөлләр ата, начар сүзләрдән алма. Шигырьләрдән шул гөлбакча дигән урыннарда гөлләр кала. Әнкәй бер мәл кулын иң башыма салды. Утыр әле балам, әйтер сүзем бар. Ә мин ипләп кенә кире кактым. Ярай инде, ярай соңадан. Күрәсең бит, утырырга һич тә вакытым юк. Күрәсең бит, әнкәй эш көтә. Җәйләр җитә, безне эш көтә. Язлар җитә, кышлар җитә, көзләр җитә, безне эш көтә. Тамагың тук, өстең бөтен. Тыныч кына утыр әле, әнкәй, син өйдә. Их, әнкәй, без бит ифрат ашыгабыз. Мәңге бетмәс эшкә чумганбыз. Сезнең безгә әйтер сүзегез бар. Ә тыңларга безнең вакыт юк. Юк вакыт. Һәр вакыт бер-беребезне ишетеп, бер-беребезне тыңлап. Яши кадерле дуслар, милләттәшләр. Яңа ел белән bu işini eшләп башларган, без әйдәп шушы эшне һәр ел шулай эшләйек. Bu булыр иде безнең бердәмлекне күрсәтер иде бердә. Икенчедән без шушында үзебезнең эшләребезне бер-беребезне күреп, нәрсәдер эшләй алырбыз. Менә минем уемда шушы. Siz nişek hukuksuzdur. No, eğlenceli kilesi yılda da şuşa işini matur ettirip devam edeyim. Ali Gabriel'in şuşa başlangıcı bile. Hem inde tağım bir söz etesem bile, inde biz bütün rahatsızlıklar avulları, inde işitlik yıllardan çok şöylenen avullarımızda, buna bizim dillerimiz, avullarımızda bizim birdemlik, yani avul halkı, şehir halkı sınavlarının bir-birisi bilen, kurşusu bilen birge yaşayıp, yardım etişe birge yaşaylar. Hem indi balalar da birge. Bana şuşa avullarını indi koysa, Rusya'nın koysa tübeklerine varsan da Tomski, Perm ülkelerinde kopyalarga Türkiye var da avulda bizden Tatarlık sizile. Hem indi bizde, özümüzde de Başkırstan'da, Tübazar ayında etip etken baba yutarını sizin işitkeriniz vardır indi. Şuşunda bir köp şaralar uzdırabız. Ötken yıl biz indi balalar lageri uyuşturduk. Mında indi iş yüzlep bizden balalarımız tabiat bilen tanışıp,
Үзебезнең телдә сөйләшеп, үзебезнең җырларыбызны җырлап, матур иттереп, телебезне саклап кала торган балалар кебек итеп килгәндә бер урысча белмәгән бала, татарча белмәгән бала да киткәндә инде ул саубуллашып киткәндә дә ул татарча әйтеп, татарча җыр белән бергә кайтып китә. Şadlık dilidir. Bazı damlara bu anı vakitte şadlıkta yaşar. Rahmet. Hazır sizinle edile getirmek. Belki Faydasız bir it kiseginden gıybettir yürek, para kismese eğer onu gışık muhabbet koyşısı diyen tukayımız. Faydasız it kisegi bulmasın bizning yürekler. Muhabbetge dolu bulsun. İlimizge, halkımızga, özümüzge, tariximizga, tilimizge, hem tağın birersine muhabbetge dolu bulsun bizning yürekler. Sizge iman dilim barınızga da hayırlı, selamet, bereketli, imin, par kanatlı, bəxtli, uzun ömürler hem yanı bilimler, yanı ürler, yanılıklar, yanı bəxtler. Hem de şu əkiyyətdəki, sihri əkiyyətdəki kibik, mine matur, sirli işikler zor edip açılsın da, hem şu işikine tükülü zor kapkalar matur ettirip açılsın da zor ettirip, hem şu kapkadan urgılıp köngüllerimizge, ömürlerimizge maddi hem ruhi baylıklar urgılıp kirip dolsan. Amin. Ali Harisovich, sen bizning bilan bizga yo'l ko'rsatuvchi Ali Harisovich Luqmanov muzikasi, Rustam Dakuan so'zlari, ey sen yozmish. Yıkılıp yollaşasın, sandırırda gel uylasan. Üç zaman elip yememeyen, ömürledik şiklep uyumasan. Yok yazmış, aşıktırma, partayırla bizge yürüler. Yaşav derdim yüreğinde, yollarına uymak güzeler. Yok yazmış, aşıktırma, partayırla bizge yürüler.
Серьезно, қоржың сима, тәңірім берген қыр яшарбыз. Яшәгән саттақты прамабыз, яшәнерге болдық яшәрбіз. Юк, ятмыш, ашықтырма, қартайырға бізге ертерек. Яшәу дәрті йөрәгімдә, юлларымны қоймақ еркелек. Юк, ятмыш, ашықтырма, қартайырға бізге ертерек. Яшәу дәрті йөрәгімдә, юлларымны қоймақ еркелек. Bulmanınız için, beyramınız için zor rahmet dostlar. Мәскәүдә дусларсыз син калсаң, аларны бу йортта табарсың. Очрашырбыз һәрчак без шулай, татарларның штабы бик уңай. Очрашырбыз һәрчак без шулай, татарларның штабы бик уңай. Дусларым, килегез кичләрен сез монда, чәй эчеп утырыйк гармуннар моңында. Татарның учагы дөрләсен, күңелдә милли дәрт сүнмәсен. Югары алдым, ғафу итәсез. Менә шигырь итеп кенә укып китәм инде, җырлаттырмыйм. Барыбер музыкаль сопровождение. Бу йортта һәр вакыт үтәләр, туган тел моңында кичәләр. Без әзер килергә яңадан татарлар очраша дисәләр. Яшьләр дә парларын табышыр, балалар биредә танышыр. Гаиләдә бер табын артында фикерләр фикергә тартыла. Белербез нәселебез тамырын, милләтнең данлыклы батырын, милли моң яңара күңелдә, без монда татарның илендә. Татарларның штабы зур гаилә, йөрәкне йөрәккә син бәйлә, телебез урасын җир шарын, хөрлеккә омтылсын татарым. Һәм дусларым, килегез кичләрен сез монда, чәй эчеп утырыйк гармуннар моңында. Татарның учагы дөрләсен, күңелдә милли дәрт сүнмәсен. Шунда бергә җыелып, бүгенге җыелган, бүгенге безнең бәйрәм, Яңа елда бәйрәм бит ул бик үзенчәлекле. Анда без тылсым көтәбез, анда без могҗиза көтәбез, һәм шул могҗиза инде ул барында бигрәк без бүген алган энергетика, пассионарлык туры бәлки. Һәм ул ел буена җитсен, киләчәккә җитсен, халкыбызны тире итсен, данлы итсен, мәңге итсен. Biz bir sulushta buldik. Biz Мәскәүләр белән, Татарстанлылар белән bir sulushta, bir тулкында яшәдек. Минем менә Мәскәүдә булып, Москва Татарская дип аталган фестивальләрдә катнашканым, күргәнем бар. Мәскәүне шаулатып яшиләр алар. Бүгенге очрашуны оештырган Алик Харис улына мең рәхмәт. Ул үзенең гомерен, үзенең йөрәк көчен, үзенең иҗат көчен безнең халкыбызга багышлаган мөхтәрәм халыкның мөхтәрәм улларының берсе. Ул безнең һәрберебез өчен эталон, үрнәк. Рәхмәт сезгә. Бер күрешү безне бер гомер диләр. Менә шундый матур бер гомерлек күрешү булды. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле туганнар, талантлылар, тиңдәшсезләр. Аршыңны урыйм, бодайыңны сугыйм. Алмамассыр хәзер дөньясын. Яшьләр азды диеп картлар елый. Яшь башыңны куясың. Кая барма шунда картлар хуҗа. Элеккедән тамыр җәйгәннәр. Яңа уйлар бездә туа алмый. Борынгыча үтә бәйрәмнәр. Кая барма шунда аксакаллар. Яшь буынга акыл өйрәтә. Артык булса балда ачышылу. Артык вәгазь бик тиз йөдәтә. Кая барма шунда картлар түрдә.
Bizge sözünü ozak bireler. Kadınını bizde bigire irte, tik ortaya aşkına bileler. Orışını urayım, budayını suğayım. Ot yaşayız kızık zamanda, biz yaşlarga ele tüzüp bula, ozgan kortlar bigirek yamanla. O'zi tatar xalqini ashar, shayton bilan do'stlashdi. Shayton bilan do'stlashdi da dini bilan xo'shlashdi. Yıllar bo'yi kuylab keyin yurdi shayton yo'lida. Jonni qo'shiqqa aylandi o'zi shayton qo'lida. Har kun sayin taburchayin onun jiran yig'ladi. Nasharg'alatga o'randi, kelishmaydi turmadi. O'g'li tug'di, ona yo'lda varaqaga qiynab Şol sarığa isim koştu isirikler jığılıp. Ola tuğdu Ivan buldu. İman tamam yuğaldı. Kaza tuğdu marja buldu. Ol Tatardan ne kaldı? Şola itip iman kitip nesili de üzüldü. Şol Tatarga facigali gamsız korklıkta kildi. İşi xatar, özü Tatar әлігі de bayağı kabrinde şeçek ata yılda şeytan dayağı. Ok kar yağgan başlarına, yağmagan koşlarına, milletimiz rahmet okuy başkargan işlerine. Sizge bir güne tilek bileyim. Şu tilekmin olda bir giberesi var. Buna kış günü bitinde. İki kar birtegi kökten yerge düşüp geleyken. İkisi bir tuğanlardı, iki kız şık kar birtikleri. Birisi batır iken, birisi kurkak iken. Batır kar birtik aytedi. Ey tuğanım qararı, biz bir ışıp düşüp gelemiz. Işıp geliu haletirinden de lezzetlere kalet var miken. İkinci aytayken yok tuğanım, men kurkam biz bir yığılıp düşüp gelemiz dip aytedi. Batır kar birtik aytayken yok biz yığılmıyız. Biz yerge düşeşek bizde. Tağ bitine konup, ondan soň gürlewkiler bulup agıp, yılgalarga varmız. Yılgalar bilen dengizlerge akıyarmız. Hem biz мәңгілік yaşarız. Kurkak kor bütük aytayken, yok biz yığılıp gına kilip düşerimiz de. Biz düşken жерге birer sıyır basıp, izerimiz korap gına bulurmuz dip aytadi. Şulay degende batır kor bütüge, kulun ışkındırgan kurkak kor bütüginden. Eyde, tuğanım ışık iki birge. Hem birinçisi varıp düşken tağ bitine. Yozlar jetken jigirlewiklerge koşulup, yılgalarga akkan, yılgalar aşa dengizlerge koşulgan, hem мәңгілік bulgan. İkinci kar birtigi it uyası yanına varıp düşkende, şunda it ayağı bilen basıp izgen kar birtigin. Kırmenge tatarlarım, biz bugün bizimizden kayda çıkanımızını, kayda barganımızını bek yakşı bilge tiyişmiz. Bizning yollarımızda her vakit ışış haleti bulsun. Olga, mağrifetke, yaktılıkka, nurga, tıkayımız көрсеткен yol bulap. Şuna göre barızgıda bugün dileyim. Bargan yolunuzunu, ışkan yolunuzunu bilip barığız, kayda barganınızını bilip yaşayız. Kaygalarını yersiz giderdim. Yonlarımda dostlar buldum ama sizmegenmen yıllar ötkenen, sizmegenmen salkın kışlar gelip seçlerime besler sikkenen, tik onladım dostlar bilen yine yüreğimin hep yaşırkenen.
Yıllar dulkınında şey kalsam da, dostlar bilen hiç de yubanmam. Oyluğa da tüzem, şatlıkka da, yolsuzlukka gına şıdamam. Uğramlarga kimler kümbür salganlar, biz ayrıldık da sargaydık, sargaymasın kalganlar. Tolla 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 iki billegim, nige tolla nige yana nige benim yüreğim. Dolmasıydı billegim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Olsa kaldım şellim yok, şeller alır halim yok. Can dostlarım sizin için şaşırmamı halim yok. Tolla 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 iki billegim, nige tolla nige yana nige benim yüreğim. Dolmasıydı billegim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Deriz aşıp şimdine siktim, hoşa kısmış kaylarım. Bayığı hasretler kurmuşa yaşaysız saylarım. Tolla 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 iki billegim, nige tolla nige yana nige benim yüreğim. Dolmasıydı billegim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Ay dostlarım birge yaşık, birge yaşa güngülle, birge yaşa gütkerikle şeşke kerip ömürne. Tolla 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 iki billegim, nige tolla nige yana nige benim yüreğim. Dolmasıydı billegim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Tolla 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 iki billegim, nige tolla nige yana nige benim yüreğim. Dolmasıydı billegim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Rahmet tuğanlar hazır indi fotoga düşemiz istelikке kalsın. Bizge de qarab düşmanlar kiyinsin, dostlar suyunsin. Amin.